Меч не поворачивается. Что же делать? Алиса, я помогу тебе, но для начала скажу условия волшебства. Нам надо будет как следует зажмуриться, закрыть глаза ладошками и хорошенько подпрыгнуть. Давайте, Гости, все готовы? Готовы. Да. Готовы. Отлично, тогда начинаем. Закрываем глаза ладошками. Зажмурились. Все закрыли. Молодцы. Хорошенько все подпрыгнули. А теперь я сосчитаю до 3, и на счет 3 мы все дружно откроем глаза. 1, 2, 3. Siz birbirine tatlısı getirin. Очень хотят научиться играть в шахматы. Пропустите, пожалуйста, нас в ваше королевство. А вы отгадаете наши загадки? Конечно, отгадаем. Загадывайте. Не люди, не звери, не часы, а ходят. Интересно, что же это, гости? Помогайте. Помогайте. Еще раз. Не люди, не звери, не часы, а ходят. Что же это? Правильно, шахматы. Молодцы, отгадали. Кто самый главный на шахматной доске? Король. Молодцы, отгадали. Aşuda bizge sponsorlar yardım etti. Mine bu bizim şahmat figuraları, üsteller, urumdaklar. Настенная доска boşda sponsorlar isebine onların isimlerini aytib ketip, rahmetini aytib ketesim kele birinchidan. Ознакай район Совета депутата Муртазин Фанис Ларидович, Илкай сервис жауаплылык шектленген jamg'iyati жетекчisi Ратис Нурович Марданшин, İçtimai uyuşma члени Айнур Ильнурович Гарипов, медклиника жетекчisi Ахметов Эдуард Ирикович. Мен аларга бик рахмәтле, безнең балаларыбызга, педагогларыбызга һәм ата-аналарыбызга шушындый мөмкинлек тудырганнары өчен. 21. Балалар Бакчасы, Сандугач Балалар Бакчасы. Күрәсезме, исеме әйтеп тора Сандугач. Ул бүгенге көндә кошлар арасында иң ирдәр тора торган һәм иң шушындый матур итеп сайрый торган кош. Менә шушы иң беренчеләрдән булып, шахмат зонасында инде балалар бакчалары арасында иң беренчеләрдән булып ачып җибәрә. Чыннан да бу бик зур куаныч безнең өчен. Соңгы вакытта бигрәк тә инде үзебезнең Татарстаныбызда, үзебезнең җумһуриятыбызда, менә үзебезнең партиябыз җитәкчелегендә һәм аларның тәкъдиме белән һәр бер мәгариф учреждениесендә безнең инде шахмат зоналары барлыкка килде. Менә республикада иң беренчеләрдән булып, мин инде моны бигрәк тә әти-әниләр өчен сөйлим, иң беренчеләрдән булып Азнакай районындагы бүтән мәктәпләрдә без шахмат зоналарын ачтык. Һәм менә бүгеннән башлап инде без үзебезнең мәктәпкәчә учреждениеларда, балалар бакчаларында шушы шахмат зоналарын барлыкка китерәбез. Нигезме? Шушы уен әгәр дә тарихка киткәндә, бу инде безнең 17нче гасырдан ук барлыкка килгән уеннарның берсе. Иң борынгы, иң тарихи уеннарның берсе. Һәм иң кирәкле кешенең үсеше өчен, бигрәк тә балаларның үсеше өчен, аның акыл үсеше өчен, физик һәм гомумән камилләштерү ягыннан балаларына иң кирәкле булган ул безнең спорт уеннарының берсе.